Азнакайның 21-нче Сандугач балалар бакчасында Татар малае Татар кызчыгы 2024 бәйгесе үткәрелә. 2 көн дәвамында районыбыздагы балалар бакчаларыннан 20дән артык 6-7 яшьлек катнашучылар үзләре, гаиләләре белән таныштырып, җыр-бию яисә нәфис сүздән номер күрсәтеп, гамәли иҗади эшләрен жюрига тәкъдим итәргә тиешләр. Апрель аенда исә тантаналы рәвештә бәйгедә җиңүчеләрне билгеләячәкләр. Һәрбер бала, яшенә карамастан, әзерлеккә зур җаваплылык һәм җитдилек белән килгән. Һәр номер районыбыз балаларының нихәтле сәләтле, иҗади булуларына, соклану, горурлык хисләрен уятты. Безнең гаилә Азнакай дәшин, әти, әни, абый һәм мин матур яшәүне бар сыры татулык дип мин уйлыйм. Мәсәлән дә сизәсездер, бу матур кызның исеме Әдилә дип беләсездер. Дөньяга ава салдым, мин татар гаиләсендә. Әти, әни өйрәтте татарча сөйләшергә. Минем Диляра, 7 яшь тулды миңа. Гаиләдә мин кечкенәсе, игътибар көчле миңа.